Topshiruvda oldag'i bayram ertasi Zo'r Shirkli ovulindagi umr kechiruvchi millatdoshimiz Ayubova G'aliya Mas'ud qizina yo'llana. Bugün 10 yanvar kunni ul o'zining motor tug'an kunini qarshilaydi. Shusha bayrami bilan ixlosdan qutlab, eng birinchi bo'lib jili tilaklarin yaratgan turmush ittashi İlyas jitkira. Turmush yo'li meni G'aliyam bilan yoshlik tog'inda uchratmadi. Ulu qaygılar kechiribgina qavuşsaq da baribir bizning turmushga bo'lak etib baxit keldi deb aytasim kela. 2013-yilda G'aliyam ulu yillarni tutib tul qoldi. 2017-yilda menga Haq Tag'ala ona o'zimniki etirga yozgan bo'lgan. Bir nindi boylik bilan da tengli olmaslik yaratgan xotinim. Bugun seni tug'an kuning bilan ixlos ko'ngildan qutlusim kela. Senin ko'zlaringga qaragan mezgillarda men to'layim noz ham baxit dengizine shumam. Rahmat yaratganim, shunday ulu baxit bo'lak etganing uchun. Sen mening bor balo qazolardan saqlay turgan farishtama avrilding. Sen bit bu yer sharining eng yoqti quyoshi mening uchun. Uyimizga barakat istayushi, yoqti nur sevishida sen bit o'ljani qayim menim. Yozg'ishima shusha ulu bo'lak uchun men bik rahmatli. Bu bayramingda senga bari sevim turunda seylab isanlik tilar edim. Birga xuyollangan bor maqsadlarimizda erishilsin keragim. Sen menim tatlı tunim, yoqti kunimda. Kichkinagina bo'lsa da ungan bo'ldi xotinim. Bir nindi podshabikaga olishmaslik oltinim. Qayg'irtuchan anisi ul Botir Ildar ulining, yoqtirtuchi moyog'i da mening turmush yo'limning. Sendan boshqa bu dunyoda ne ishlar edim ekan men? Yaşavimning ma'nosi da bor, motorlig'i da sen. Sog'lik bo'lsa bor da bo'la, yozsin uzoq yasharga. Bir-birimizga har vaqt hurmat bilan dasharga. Qanotimiz qayrilmisha, gel birga g'amir etik. Bir-birimizni yoqlab, saqlab, brilliant to'ylarga jetik. Sabrlig'ing, dirishlig'ing oldinda boshim yem. Sen menga bik ta qadrli, rahmat G'aliyam diyam. Hurmatli G'aliya Mas'udovna, tug'an kuningiz qutlu bo'lsin. Baxtli bo'lib olda da g'amir kechirigiz. Kuz qarashingdan men eridim, sen o'zingga meni baylading. Sen bit menim so'nggi ümidim, menim ömürlük muhabbetim. Canıqayım menim, canıqayım, senigina üzülüp yaratam. Senigina üzülüp men yaratam, yo'llaringga gullar taratam. Canıqayım menim, canıqayım, senigina üzülüp yaratam. Senigina üzülüp men yaratam, yo'llaringga gullar taratam. Quyosh senga qarab suqlanar, sandoqlar ko'rsa munglanar. Tortib turasың tik o'zingga, yurakayim zinhar tuzgina. Canıqayım menim, canıqayım, senigina üzülüp yaratam. Senigina üzülüp men yaratam, yo'llaringga gullar taratam. Canıqayım menim, canıqayım, senigina üzülüp yaratam. Senigina üzülüp men yaratam.
гаиләдә көтеп алган беренче сөекле балабыз булып, зур Ширкли авылында кызыбыз Аюпова Галия Мәсуд кызы туган иде. Дип башлана әти-әниегез, яраткан улыгыз Илдар, энегез Рафик, тормыш иптәше Айгөл, сеңлегез Нурия, тормыш иптәше Әнвәр, племяннигыгыз Камил, племянницаларыгыз Лилия, Галия, Ләйсән һәм Камила язган котлау хаты. Бүген безнең өчен бик кадерле булган, яраткан кешебезгә җылы теләкләр юллый торган көн килеп җитте. 48 ел элек якыныбыз дөньяга туган булган. Шушы матур гомер итү вакытында ул сөекле бала гына түгел, ә инде тугрылыклы хатын, кадерле әни, бик күпләрне аңлый белүче дус һәм туган буларак та җитешкән. 48 ел ул бер уйлап карасаң артык хәйләсез гомерләрнең олы өлеше. Чөнки 48-дә адам баласы инде яшәүнең кыйммәтен дә, гомерләрнең бик тиз үтеп киткәнен дә аңлый. Яраткан кешебез, син үз тормышыңда җитәрлек авырлыкларның да, шатлыкларны да күрдең. Газиз улыңа чын мәгънәсендә әни була алып, анарга матур тәрбия биреп, бүген яратып яшисең. Балабызның йөрәге мәрхәмәт белән тулы. Ул бар кешене дә аңлый ала, авыр вакытта тыңларга да вакыт таба. Ә инде киңәшләре алтыннан да кыйммәтрәк аның. Якыныбызның авылда олысы да, кешесе дә хөрмәт итә. Барысына да хәлдән килгәнчә ярдәм кулын суза, татлы киңәшен бирә. Авылда тирә күршеләр дә үзен нык яраталар. Аның бер читабыны мул, кайнар пәрәнәшәләре өстәлдә. Без алтыныбыз белән нык горурланабыз. Киләчәктә анарга, гаиләсенә исәнлек, саулык, балаларының һәр казанышларына шатланып, куанып яшәргә язсын дип телибез. Рәхмәт тормышыбызда булганың өчен. Апабыз, син безнең иң кадерле кешебез. Әти-әниебезгә дә бик зур рәхмәт, безгә сердәшче, якын дуста, иң кадерле апабызны бүләк иткәннәре өчен. Иртән уянгач та без иң беренче әти-әни һәм сезнең хакта уйлап куябыз. Котлыбыз сине матур туган көнең белән. Ешрак кунакка килеп, безне сөендерегез. Балакаем, алтын алмам, нәселебез дәвамы. Балдан да татлырак бит ул, бу дөньяда зат бармы? Олыгаеп киләсең син, 48 тулды бүген. Һәр вакытта аяз булсын баш очындагы күгең. Ата-ана догасында йөре һәр чак сакланып. Без дә яшиек авылда синең өчен шатланып. Тормышларың тулы, шөкер, үзебез күз тидермик. Булган кайчак авырлыкка артык игътибар бирмик. Ирең белән тик сөелеп, яшәгез бергә. Җитәрлек бирсен бәхетен балам сиңа гомергә. Татлы улың, күз алмагыз, гел шатландырсын сезне. Шөкер, бәхетле итә алдың, балакаем, син безне. Кадерле Галия Мәсутовна, туган көнегез белән котлап, ихластан без дә сезгә бары уңышлар теләп калабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Язда түгел, җәйдә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак каралар кебек үзең шундый шибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтаруы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Ямле
ötсün синең туган көннәрең, иминлектә, исәнлектә үтсен гомерләрең. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә, бирсен Ходай үзеңә. Чираттагы кутлау сәламе Кабат Галия Мәсуд кызы Аюпова хөрмәтенә яңгырый. Матур туган көне белән ихластан бу юлы аны апасы Шафиева Наилә Мударис кызы кытлый. Әгәр бу дөньяда изге кешеләр бик аз дисәләр, шуларның берсе минем сеңлем. Әйе, аның шул кадәр киң күңеле ки, анда тау кадәр пигамбәрләр сабырлыгы сыя. Галиям кырыштай көчле шәхес. Күзем генә тимәсен аның шундый җаваплы, тыйнак, үрнәккә куярлык тәртипле гомер итүенә. Безнең якыныбыз артык нык гаделлек сия. Үзе дә бу тормыш буйлап тик туры юлдан, үзенең куйган максатларына тугрылыклы булып, калып гомер итә. Улын ул чын кешеләр итеп тәрбияләп үстерә. Насыйп булсын аны да урнаштырып, башлы күзле итергә аңа. Галия безгел безне, якыннарын кайгыртып тора ул. Көн дә узмый аның шалтыратмыйча. Ихластан аңа бу матур туган көнендә башлап барысы өчен дә рәхмәтләр җиткерер идем. Раббым, саулыгыннан аерылмыйча, безнең өчен терәк, ярдәмче булып матур гомер итсә иде. Онытма, кирәк чакта һәр вакыт без синең янәшәңдә булырбыз. Язмыш дигән зәһәр зат ул, төрле хәлләр татытты. Бер күтәреп бастырды да, яңадан бер йыгытты. Тик сынмадың, сыгылмадың, алга атладың торып. Бүген туган көнең килә, куйдың табыннар кырып. Улың өзелеп ярата, дусларың рәхмәт әйтә, якыннарың белән бергә яшәүләргә ни җитә. Барыбыз да сокланабыз, күзләр генә тимәсен. Тормышыңда кайгы хәсрәт зинһар якын килмәсен. Бик кадерле безнең өчен син Галия кешебез. Шуңа котлап җыр юллыйбыз бүген синең өчен без. Кабул итеп ал да аны, бер туйганчы тыңлап ал. Мәңге шундый матур булып, шундый яшь булып син кал. Кадерле Галия Мәсутовна, якыныгызның теләкләре чынга ашсын. Ни теләгән бар морадыгызга да ирешегез. Әлеге гомер бәйрәмегез белән котлап, безнең тапшыруда матур җыр яңгырый. Бәхетле булыгыз. Көтіп алған ғөмір бәйрәмің, бүгін сенің көнің, хыялдағы үнің, көтіп алған ғөмір бәйрәмің. Дос туғаннар белән мин құтларға киләм, қабыл ғына булсын теләгем. Дос туғаннар белән мин құтларға киләм, қабыл ғына булсын теләгем. Мәхәббәтле йөрәк, һәмиң матур җырлар бәйләме. Булсын миннән бүләк, мәхәббәтле йөрәк, һәмиң матур җырлар бәйләме. Балкып барсын йөзең, бәхет белән үтсен, һәр бер көнең, һәр бер бәйрәмең. Балкып барсын йөзең, бәхет белән үтсен, һәр бер көнең, һәр бер бәйрәмең.
her şey aklansın. Şadlık artıp dursun, turmuş oңай barsın. Ümitlerin her şey aklansın. Yazların ötse de, közlerin jitse de, yaşlık derdin мәңгі saklansın. Yazların ötse de, közlerin jitse de, yaşlık derdin мәңгі saklansın. Jırlar beyleme, balkıp dursun yüzün, bәхет белән үтсен, her bir günün, her bir beyramın. Bulsun minнән бүләк, мәхәббәтле йөрәк, һәм матур jırlar beyleme, balkıp dursun yüzün, bәхет белән үтсен, her bir günün, her bir beyramın.